MTV. Selam dostlar. Hayırlı şimbe yolları sizge tileyim. Sizning zengər ekranlarınız karşında men Rifat Zaripov hem bizning oyuncularımızdan yalqınlıq oynar selamlar jibergeli dostlar. Гадәттәгечә, һәр атнаның ахырында инде мин oyuncularımızны җырмың өлкәсендә мин генә түгел, әлбәттә, диджейбез Ойрат белән сынарбыз. Анарга да ялкынлы сәламнар җибәреп, кул чабып алыйк әле. Шулай итеп, дуслар, сәламнарыбызны җибәрдек, сездән сәламнарыбызны алдык. Инде bizning her atna sayın rayon şəhərlərimizdən kelgan oyuncu yigitlərimiz, qızlarımız белән дә tanışıb uzayıq әле. Birinci oyunçumuz bizning Илсинә Якшибаева. Илсинә Якшимбаева, Оренбург өлкәсе, Саракташ районы, Яңагафар авылында туып үскән. Бүгенге көндә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем ала. Илсинә тәмле пешерергә, төрле салатлар ясарга ярата. Иң зур хыялларының берсе оркестр белән җырлау һәм опереттада уйнау. Тормыш девизы: илгә сөен, тик үзеңә генә ышан. Илсинә, каралы, син анкетада язгансың, төрле җәнлекләргә, төрле хайваннарга ошатып ашарга әзерлим дигәнсең. Синең аш су бүлмәсендә генә үтәмени һәм ничек ул җәнлекләргә ошатып пешерәсең син, мин аңламыйм. Мин инде төрле җәнлекләргә охшатып салатларны ясыйм. Әйе. Шул менә инде безнең куян елы булса, куянга охшата. Яңа елга әзерләп куясыз. Йылан җылы булса, йылан ясап куям инде. Зур йылан салат тыраймы? Колбасадан ясыйсыңдыр инде аны. Булгалый. Аннары инде менә хәзер камырдан ясыйсың. Камырдан да ясыйм. Аннары инде безнең шул манты, пилмәннәр, вареники. Шуларны пешергәндә җырлыйсыңмы? Җырлый пешерәсең. Җырчысын җырламыйча ничек була инде бу тормышта? Бик әйбәт. Менә монда пешерәсе түгел, монда бары тик җырлап кына утырасы. Бик зур рәхмәт сиңа. Танышуны дәвам итеп күчәбез. Икенче уенчыбызга, икенче уенчыбыз безнең Венер Нургалиев. Венер Нургалиев, Башкортстан Республикасы Әлшәй районы, Түбән Әверес авыл егете. Агроном һәм икътисадчы һөнәрләрен үзләштергән. Бүгенге көндә яраткан тормыш иптәше Алия белән кыз һәм малай үстерәләр. Яраткан шөгырьләре җырлар иҗат итү һәм спорт белән шөгыльләнү. Хыялы үз эшен ачып, уңышка ирешү. Тормыш девизы: бер вакытта да бирешмәскә, башны имәскә, тик үзеңә генә ышанырга. Венер, син планнарың зурдан икән, синең анкетаны карагач, үземнең бизнесларны ачып җибәреп, шунда зур максатларга, зур үрләргә ирешеп, бизнесмен буласы килә дигәнсең. Нинди бизнеста сине күрергә була киләчәктә? Бу инде иң авыр бизнесларның берсе дип уйлыйм мин. Ул да булса, әйтсәм ышанмассың, шоу-бизнес. Шоу-бизнеска. Әйбәт, шоу-бизнеска кирип китеп, әйбәт кенә уңышлы гына булсын эшләрең. Сиңа уңышлар телибез. Дәвам итәбез танышуны. Өченче уенчыбыз Регина Губайдуллина. Регина Губайдуллина, Актаныш районыннан, әлеге вакытта Мөслим районында эшли. Кияүдә, 2 ул үстерә, шәфкать туташы булып хезмәт итә. Кумирлары Гүзәл Уразова, Эльмира Нагыймова. Тормышта булган төшенкелекләргә бирешмичә, алга атларга девизына тугры калып яши. Регина, синең анкета бигрәк тә ошады миңа. Син йыланнардан куркам дигәнсең, анда бик күп әйбердән куркасың икән син. Син алайса җәйкене җиләккә, гөмбәгә йөрмисеңдер инде? Йөрим мин гөмбәгә, әлбәттә йөрим. Гөмбәгә түгел, урманнарга йөрим мин. Әмма дә ләкин җиләкләр җыярга йөрим. Фотографиялар төшерергә йөрим. Ничек куркмыйсың анда йылан килеп чыгарга может? Ну, шыкса качам инде. Шыкса качасың. Ярар, монда йылан чыкмый, монда мин генә чыгарга магу, шуңа күрә рәхәтләнеп утыр. Күчәбез танышуны 4нче уенчыбызга, безнең Алина Ганиева.
Алина Галиева, Актаныш районы кызы. Алина әти-әнисеннән үрнәк алып яши. Бүгенге көндә тормыш иптәше Айдар белән Алсу исемле кыз үстерәләр. Әлеге вакытта декрет ялында. Яраткан шигырьләре, җырлау, тәмле ризыклар пешерү. Алина, Алсу исемле кызым бар дигәнсең. Анарга ничә яшь һәм аның кем булуын телисең син? Минем Алсу исемле кызым бар. Кызыма 2 яшьтә 3 ай. Зур икән. Аның киләчәктә кем булуы мөһим түгел, ул аны үзе сайлап алыр инде. Кем булып китәсе килә. Иң мөһиме аның бәхетле булуын телим һәм кеше булсын. Ай, молодец, да инде әфәрин дип кенә әйтәсе килә мондый акыллы сүзләрдән соң. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде танышып беттек, уенны да башлыйк әле дуслар. Беренче тур. Дуслар, беренче турда безгә кирәк була ярдәмгә әлбәттә минем артта торган менә шушы матур җырлавык дип язылган экран. Мин экранга инде арт белән торам. Сез генә аны йөзегез белән күрәсез, күзегез белән күрәсез. Шушы экраннарыбызда төрле артистлар, төрле шәхесләр пәйда була. Сез аны танысагыз, исем фамилиясын әйтмисез. Ничек тә булса миңа аңлатырга тырышасыз инде. Җырчы булса берәр җырын җырлыйсыз, шагыйрь булса берәр шигырын сөйлисез, берәр дәүләт кешесе булса нинди урында утырганын ничек тә аңлатырга кирәк була инде сезгә барыбер дә. Мин аңлап танысам, сезгә 10 балл дигән сүз. Әйбәт бит, әйме? Шулай итеп башлыйбыз. Экран күрсәтә әле беренче шәхесебезне. Регинаның беренче кул синдән булды әле. Бу Мәскәү егете. Ага. Татарча җырлый. Дуэт белән дә җырлый ул бер егет. Татар белән. эстрадасында инде Мәскәүнеке. Мәскәүнеке татар эстрадасында җырлый. Яшә җирдә эз калдырып. Айрат Сафин түгел. Шул бит әйме? Шул Айрат Сафин сиңа 10 балл. Айрат Сафин булгач. Күчәбез чираттагы шәхесебезгә. Тагын кул Регина синдән булды. Берле твоя рукада катнаша бу. Хатын кыз. Рукада катнаша хатын кыз. Блондинка. Теге Шурикның Сары чәчле. хатыны инде булып йөри. Гипслы кулы Николинның гипслы кулы и уларын кырында бейеп йөри. Кем әле ул? Шушы кинода катнаша дисең инде әйме? Бу фамилиясын белмим инде мин аның. Светлана бугайлаймы? Шулмы? Син точно беләсеңме? Фамилиясын ничек? Светлана? Светлана Светличная. Дөрес, молодец. Мин сине тикшереп кенә караган идем. Дөрес, шулай. Менә бит үзе, а? 10 балл синеке. Әйдәгез, җегетләр, кызлар, карап кына утырмыйбыз, анда Регина гына җиңеп чыгачак ата. Шуңа күрә чираттагы сурәткә дә күз салыйк әле. О, менә бит алай дигәч. Бу мультфильмнан, балалар мультфильмынан персонаж. Ага. Ул менә үзе хатын-кыз, бик матур, сары чәчле, ләкин ул безнең кебек йөгереп йөрмәй ул йөзегенә, йөзе. Русалка. Шулмы? Русалочка. Русалочки икән, извините, 10 балл сезнеке. Күчәбез чираттагысына. Бу татар эстрадасының җырчысы. Минем адашым. Синең адашың? Әйе. Алина? Әйе. Алина. Алар аның күптән түгел генә бер бик күңелгә үтеп керә торган клибы да чыкты әле. Алина Сафиуллина ма? Әйе, бик дөрес. Шулаймы? Hey! Алинаны танымышы торам икән әле. Алина Сафиуллина. Ярар, әйдәгез чираттагысына да күз салыйк. Иң беренче кол. Бу безнең Рәсәйнең җырчысы. Рәсәй. Ир кеше. Нинди җыры бар? Җырының исеме Параллельная дигән җырлый. Җырлап күрсәт әле. Аны мин тегә параллельные. Ну как вы достали меня? Валерия Меладзе. Шулмы? Дөрес. 10 балл дөрес. Үзеңә рәхмәт. Молодцы. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде беренче турында матур гына, җиңел генә, тиз генә йырып чыктык. Барыгыз да баллар алды. Күчәбез икенче турга. Икенче турда дуслар, Кулыма шушы папкамны тотмыйча булмый. Чөнки мин сезне, мин генә түгел Айрат белән бергәләшеп, сезне җыр моң өлкәсендә сынап караячакбыз менә хәзерге мизгелдә. Сезнең һәрберегезгә өчәр көй тыңлатабыз. Сезгә игътибар белән тыңларга һәм җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Дөрес җавап әйтәсез икән, шулай ук 10 балл алып барасыз.
Сен де башлап жібереміз сені. Тыңлайбыз бірінші жырны. Аха. Ол көйні біләбіз. Білгәч әйтергә кирәк, білгәнне яшірергә ярамый. 1, 2, 3, жауап. Ах, менә тизрәк уйларга кирәк шул. Айрат куя әле, тыңлыйк. Тормыш юлынан Алсу һәм Азат Фазлыевлар булды бит булар, гашык булам көн сайын дигән җыры белән. Ярар, икенчесен тыңлыйк әле, бәлки монысын белерсең. Көйні танымадым. Менә шуны танырга кирәк шул. Танымыйча булмый, танысаң гына беләсең, танымасаң белмисең. Башка бернинди вариантлар да килмейме? Моны хатын-кыз җырлый. Юк, хатын-кыз җырламый. 2, 3. Белмим. Белмимнең беләгә авыртмый диләрме? Ну, җырны белергә кирәк иде. Тыңлыйбыз. Сагындым, сагындым авылымны дигән Айрат Сафинның җыры иде бу. Өченче җыр, монысын бел, аты булмый, белмичә. Бәллүр Сауд. Әйе, Бәллүр Сауд. Дөрес, җырның исемен дөрес әйттең. Башкара. Хатын-кыз җырлый. Хатын-кыз башкара, әйе. Абыйсы аның Булат белән дә җырлыйлар. Булат абыйсы белән дә җырлый, үзе генә дә җырлый. Бу җырны үзе генә башкара. Кем ул? Дилә. Нигъматуллина. Дөрес, Дилә Нигъматуллина. Молодец, афәрин, 10 бал куям моның өчен. Бер үзең йөреп чыктың почти. Тыңлат әйдә. Арада, Аллага шөкер, берсенә булса да арадан берсенә җавап бирә белдек. 10 бал гына әле пока синдә. Борчылырга урыннар юк, әле уйныйбыз. На Венер достым, син янга килеп җиттек инде. Менә күрдеңме? Авыр, җиңел түгел, тыңларга кирәк, игътибар белән һәм дөрес җавап алырга кирәк. Башлап карыйк. Башлап карыйк, тыңлыйбыз беренчесен. Хатын-кыз җырлый. Әйе. Хатын-кыз җырлый, хатын-кызлар алар икәү җырлыйлар. Дуэт була бит инде ул. Ну шулай була инде. Фәридә Алсу. Фәридә Алсу гына түгел бит дуэтлар. Түгелме? 2, 3, җавап. Менә Айрат абыең кыйгак ди. Куй әле. Тыңлыйк әле Айрат. Балаларым, ömrümün aşışı, şınavır adır kızının, Бәхет толы язмышы. Алин Сафилина, Эльвира Хамматова булды бу. Менә монысын бәлки белерсең, тыңлап карыйк. Шаулатып җырлыйсы, гөрләтеп яшисе бар әле. Бар әле, гөрләтеп яшисе бар әле. Җырның исеме һәм башкаручысы кем? Әйтмә син авыр сүз.
Дөрес, әйтмәсен авырсыз. Якташым Ризван Хакимовның язган җыры. Әйе. Аны иң беренче булып Фәдис Ганиев җырлады. Әйе. Аннары Айдар Галимов та җырлады. Ага. Аны Татарстанда популярлаштырды Осаф Валиев. Валиев. Әйе, син дә дөрес, безнеке дә дөрес, шуңа күрә. Молодец дип әйтәбез, дөрес дип әйтәбез һәм бергәләшеп җырлыйбыз. Авыр сүз әйтмәсин, йөрәге бит бойда яралы, җырларны шаулатып җырлыйсың, яшисе бар әле. Шаулатып, гөрләтеп, җырлыйсы да, яшисе дә, уйныйсы да бар әле безнең. Күчәбез 3нче җырга. Гүзәл Уразова. Ага. Балаларда тормышның булаямы. Әйдә бергәләшеп җырлап та узыйк әле шул җырны. Азиз балалар яратылып яши бәхетле ата-аналар. Һәм шулай итеп җырлау китапшыруын дәвам итәбез. Без егет кызларыбызны җыр-моң өлкәсендә сынап киләбез Регина янына. Регина, менә күзәтеп тордың инде, нинди җиңел дә авыр да җырлар булдаймы? Менә сиңа ниндиләр эләгер микән? Тыңлап карыйбызмы? Тыңлап карыйбыз. Киттек. Пар килгән дияләр. Пар килгән. Нәрсәгә пар килгән? килгән дияләр. Әйе. Пар килгән дияләр. Абделфат Сафин. Дөрес, Габделфат Сафин, җырның исеме? 2,5. Пар кояшка үрелеп. Әйе. Кызара шияләр. No, җырның исеме? Кызара шияләр. Шияләр дигән җыр иде. Шига үрелеп кызара шияләр. Сез икәү, пар килгән дияләр. Ах, менә бит bunсын белдек. Тыңлыйбыз икенче җырны. Алсу Абелханова. Ага. Сөйем генә битендә. Ай, менә шушылай дөрес җавап биргәндә рәхәт булып китә инде. Афәрин, җырлыйк, тыңлыйк бергә. Сөйем генә битендә, йөрәгем өзелгәндә, сөйем битендә. Менә битендә, тыңлыйбыз өченчесен, киттек бергә. Авыррак булды бит әле монсы. Авыр түгел инде, авыр түгел. Илдар Ахматов. Дөрес, Илдар Ахматов, җырның исеме, әйтсәң 10 бал куям. Юк. Нәрсә юк? Җавап юк. Менә исеңдә калдыр, яме, тыңла. Күкемнән йыртып ашып, гөнаһлардан ерак качып, тәкъдирләрне узыйм дисәң, соң икән бит язмышларның сынавыннан качкан, мине ятлап кочагына аткан. Син икән бит. Илдар Ахматов, син икән бит дигән җыры белән булды бу. Аллах, ярар, рәхмәт. Алина. Куркып утырасыңмы, рәхәтләнеп утырасыңмы? Рәхәтләнеп утырам. Рәхәтләнеп утыр, әлбәттә. Алла бирсә барысына да җавап биресең. Тыңлыйк әле беренчесен. Яманмы, барында аңлыйсың, яры әле бар син шын достым. Ага. Шын достым Альбина Панаева.
бик шат, 10 бал синеке. Иң якын дустымны рәхмәт сиңа рәхмәт. Чын дустым яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, ярый бар син чын дустым. Шын дус, синең шын дустың бармы соң үзеңнең? Бармы? Ярар, шын дуслар булса әйбәт инде ул. Тыңлыйк әле икенче җырны. Захир Шакбан, кайда син гармон? Yes, Фәрин. Җырлыйбыз. Yolğan ilensin üzülgenim oldu Koydasin garmun Koydasin garmun Кайда син гармон? Шуннан да кайларга китте икән ул гармоннар. Ярар, кайтырлар әле бер әйләнеп, Алла бирсә, без әлегә шушы җырны тыңлый торыйк. Киттек. Илназ Гарипов. Исемен бел җырның истә түгел. Илназ Гарипов дөрес әйттең бит инде. Илназ Гарипов әйе. Җавап 1 2 3 Исемен белмим җырның. Телешендә тора әйтеп булмый. Исемен белмим дигән түгел шул. Ey şababız Vakit җитмимеш Durur dигән вакыt dünyada Bir minutта вакыт Tutamıymış şul Үзе bir minutu dünyada Bir minut кына вакыт таба алмыйбыз. Табабыз. Безнең 1 сәгать вакытыбыз бар. Нишләп тапмаскаймы? Ярар, инде бусына булмаса булмасын, алдагыларына дөрес җавап бирде. Барыгыз да булдырылган катлы белгән кадәр җавап бирдегез. Бик зур рәхмәт. Күчәбез 3нче турга. 3нче турда дуслар, инде без янәдән сезнең белән бергәләшеп экранга әйләнеп кайтачакбыз. Экранны хәзер сез генә түгел, мин дә күрәм. Экранда төрле рәсемнәр, төрле биремнәр пәйда булачак. Сезгә бары тик шушы биремнәрне, рәсемнәрне берләштереп, җавабын гына табарга кирәк була. Дөрес җавап әйтәсез икән, 10 балны аласыз. Уйлар өчен вакыт бик кыска, бик аз, бары тик 30 гына секунд. Урыннан кычкырмыйбыз, кулны матур итеп күтәрәбез. Беренче биремдә 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә. Карыйбыз экранга. Ага. Ошу. Афәрин, дөрес. Ошу. Дөрес. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икән, дуслар? Ага, Регина, иң беренче кул синдә. Пыяла. Дөрес, пыяла. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Әйдәгез, әйдә, вакыт бара. Алина? Гөлназ Султанова сагыну түгел. Түгелме дигән әйберләр юк. Конкрет җавап. Гөлназ Султанова сагыну. Дөрес, Гөлназ Султанова сагыну. 10 бал синеке. Һәм 4нче сорау 3 сурәтнең уртак ягын эзләп карыйк әле, дуслар. Киттек. Эш эшләү түгелме? Эш эшләү, дөрес, Алина, эш эшләү. Барыбыз да яраткан, сез көтеп алган, мин көтеп алган, мин яраткан, сез яраткан 4нче тургада бергәләшеп аяк аттык әле. Киттек, дуслар, бергә. 4нче тур бездә. 4нче турның иң рәхәтлеген, иң матурлыгын хәзер мин сезгә аңлатып китәм. Чөнки сез бу турда үзегез идә әзерләп килгән, иң яраткан күңелләрегездән, йөрәкләрегездән чыккан иң моңлы, иң матур дәртле җырларыгызны, моңлы җырларыгызны безнең тамашачыларыбызга, безгә, үзегезгә башкарырга тиеш буласыз. Һәм башкару осталыгы да инде әлбәттә
dürüst bulurga tiyиш, аны biz bilgilemiyoruz, bizning jırlavuk apparаты o'zi beyani koyar. Şuna göre bik tırışıp jırlayız, hem ballarını da alabız. İlsine Rahimit sizni çakırıp çıkarık hali. Туған жерім орман шауың сенің көңіліме кірдің ер шақта қурайымнан сызылып аққан мұңа көңіліме кірдің ер шақта қурайымнан сызылып аққан мұңа көңіліме кірдің ер шақта жырларыңны жыршы торғайларым өзің қоштың шушы дауышны бірден бірім ғазиз ертім мәңгі көңіліме қоштың дауышны бірден бірім ғазиз ерім мәңгі сенің белән ортақ язмышым бірден бірім ғазиз ерім мәңгі сенің белән ортақ язмышым Aferin, aferin. Pek zor rahmet. Allah'ın rahmetleri olsun özüne rahim etip oturalım. Hem bizden karaoke aparatlarında Beyazı mına 90 bal. Evet mi 90 bal ha? Hani ağızlar da jırılıp gitem alay 90 balını görgeç. Haydi rahim edelim. Seni de jırlatıp seni de tekşirip karık hali. Хәтердә ул тыныч айлы кичләр, хәтердә бармалы су юлы, онытылмый беренче саф мәхәббәт, онытылмый як иде сылуы. Unutulmay birinci saf мәхәббәт, unutulmay як иде сылуы. Ул мине утларда яныдырды да, Bilmirdi ayrılık azabı, Nigesin şeşkedey yaşı ömrünün, Kavuşu bulmadı azağı. Nigesin şeşkedey yaşı ömrünün, Kavuşu bulmadı azağı.
Яшли сөйген Бірініші яратқан Ярларыны Сіз еске алығыз Яшли сөйген Бірініші яратқан Ярларыны Бірініші яратқан Ярларыны Сіз еске алығыз Яшли сүйген Бірінші яратқан ярларыны Инде үгит нәсихәтләр белән, дөрес фикерләр белән, шуннан да беренче мәхәббәтләреңне искә алып торсаң, тормыш корып җибәргәч исеңә төшерерләр. Ярар, монда кирип китмик мәхәббәтләр темасына. Без игътибарны экранга юнәлтик әле. Карыйк, ничә балл? 80 балл! 80 балл әйбәт җәмәгать. Һәм дуслар, Devam итәбез җырлау тапшыруын. Регина, без синең янашаңа килеп басабыз да, сине чакырып чыгарабыз. Ромашкалар сөю чәчәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет теләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет теләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар минем чәчәгем ул, бүләк итте аны сөйгәнем. Бер кемгә дә әйтмәй торган серне мин аларга гына сөйләдем. Бер кемгә дә әйтмәй торган серне мин аларга гына сөйләдем. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет теләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет теләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар урман чәчәге ул, якты бизәкләре болынның. Күргән саен искә төшерәләр рәхәтлеген бергә булуның. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет теләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет теләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә.
Үзеңә рәхмәт, Регина, бик зур рәхмәт. Ромашкалар, ярата, яратмый. Күп бал, әз бал, ничә бал булыр микән? Карыйк әле экранга. Алдан карасам да 88, арттан карасам да 88. Менә бит инде әйбәт бал. 8. Әйбәт, яхшы баллар. Алина. Рәхим ит әле, чыг әле. Түземсезлек белән көтәм бит. Кайчан чыгып җырларсың икән дип. Кайткан кошларым, кабат китмәгез, ерак илләрдә иркен димәгез. Туган ил ямьле, сулары тәмле, сызылып аткан таңнары ямьле. Китәсе булгач, нигә кайтасыз? Авыр юлларда арып каласыз. Туган илемдә гүзәл кошларым, шатлык көенә мәңге сайрагыз. Киткән кошларым кабат кайтырлар, зәңгәр күкләрдә канат кагарлар, туктап сайрарлар. Туган илгәйне алар сагыналар. Кайткан кышларга да, киткән кышларга да бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм сиңа да бик зур рәхмәт әйтәбез, Алина. Шушындый матур җырлар безгә бүләк иткәнең өчен. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәбез. Әле баштан синең бәһәне дә карап узыйк әле. Ничә бал булыр микән? 85 бал. 5лесе дә бар, 8лесе дә бар. Бик яхшы, бик күркәм. Инде дусларым, матурларым, ниһаять, әле яңа гына башлап җибәргән җырлау икән бергәләшеп, исәнләшеп, танышып. Инде ахырына да килеп җиткәнбез. Вакыт дигәнең сизелми дә үтә шул. Хәзер иң шушындый мизгелгә килеп җиттек. Гомуми барлык 4 уенга да нәтиҗә ясап, кайсыгызның ничәнче урын яулаганын әйтер мизгелләр килеп җитте. Һәм шулай итеп, дуслар, 4нче урыннан башлап җибәребез. Дисәм, безнең 4нче урын бүгенге уенда бөтенләй юк. 3нче урыннан башлыйк әле. 3нче урында безнең 2 катнашучыбыз 110 да 110 бал белән безнең Илсина һәм Венер икегез дә сез 3нче урында, 4нче урында түгел. Рәхим итеп чыгып басыгыз әле.
Һәм инде безнең икенче урын Регина, рәхимет. Беренче урынны яулады безнең Алина, рәхимет, чыгып бас Алина, син дә. Безнең янәшә безгә. Сез бөтенләй артка ук киттегез, минем янәшәмә килеп басыгыз әле. Инде берегез дә борчылмагыз. Üçüncü урын алганнарда, икенче урын алганнарга да сезгә махсус бүләкләр тапшырабыз. Әлбәттә, ул да булса безнең Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар бирәбез. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз әле, дуслар. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Һәм инде беренче урын алган Алина, сиңа шушындай TMTV каналыннан махсус сертификат тапшырабыз. Бу сертификат белән син рәхәтләндереп TMTV каналында үзеңнең яраткан берәр җырыңны башкару мөмкинчелеге һәм туганнар, дуслар, тамашачылар да күрү мөмкинчелеге бар. Әйтәсе килгән сүзләрем булса, безнең тамашачыларыбызга да җиткерә аласың. Иң беренче рәхмәтем TMTV каналына, Рифат Зарипов сезгә. Һәм инде иң зур рәхмәтләремне җиткерәм үземнең әтиәниләремә, туганнарыма, дусларыма, һәм тормыш иптәшем Айдарга һәм кызым Асуга бик күп сәлам. Ай, менә бит рәхмәтләреңә рәхмәт, сиңа да бик зур рәхмәт, барыгызга да рәхмәт. Инде дуслар, сез дә килеп шушы сәхнәләрдән беренче урыннарны яулап рәхмәтләр әйтәсегез килсә, үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, без сезне көтеп калабыз. Аның өчен бары тик безнең электрон адреска менә шушында үзегезнең фотоларыгызны, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юллагыз. Без сезнең белән бергә булабыз, бергә шушында җырмың өлкәсендә сынашып карыйк әле. Көтеп калабыз, дуслар. Синдәй утны, синдәй шукны булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут үрләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Йөзләреңдә кояш микән, әллә ай нурларымы? Урыныңнан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Син минем бәхет кошыммы, әрнү сагышым микән? Кычыткан шып-шыгын сөеп, әллә ялгыштым микән? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Шырык-шырык
келіп тұрған сен қышытқан шыпшыған сен қышытқан шыпшыған